Сәлем, biz башлыйбыз һәм бүген эфирда ризыклар һәм аш бүлмәсе белән бәйле лайфхаклар. Бу файдасыз лайфхаклар. Без бүген файдалы булмаган лайфхакларны фаш итәбез. Беренче лайфхак өчен безгә чипсы кирәк. Тегеләргә аның упаковкасы. Чипсыны бушатабыз. Һәм аның пакетін микроволновкага куябыз. Идея буенча ул кичерәергә тиеш. Идея буенча ул кичерәергә тиеш. Но это не точно. Моны кабатламагыз. Ул бик кичерәйгән. Икенче лайфхак өчен безгә чәч плойкасы һәм попкорн орлыклары кирәк. Без менә мондый орлыкны плойка эченә тыгабыз. Широко на эту каталог не просмотрели. Убедили шортламай. О, боже мой. Лайк. Безнең бүгенге лайфхакларның бөтенесе дөрес булып чыкты. Шуңа да карамастан булар арасында артык файдалы лайфхаклар юк иде. Димәк, киләсе тапшыруларда тикшерүләребезне дәвам итербез.